Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хозур ТВ телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иң беренче чиратта билгеле булганча Аллаһ Тәгаләнең әмере булып тора. Һәм дә әгәр дә инде без шәригать фәннәренә караган вакытта, шәригать фәннәрен укыган вакытта без беләбез, әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәр нәрсәне әмер итә икән, ул вакытта ул нәрсәдә, ул фиилдә, ул гамәлдә яхшылык бар, игелек бар, изгелек бар. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәр нәрсәдән тыя икән, ул вакытта анда начарлык бар дигәнне аңлата. Аның өчен иң беренче чиратта әлбәттә Аллаһ Тәгалә әмере булганга күрә без уразаны тотабыз. Бу беренче чиратта. Аның хикмәтләре бик күп. Без күпме сөйләсәк тә аларны сөйләп бетерә алмабыз. Бер һәм кешенең әхлагына да тәэсир итә уңай яктан, һәм дә шул ук вакытта инде без үзебезне тоткарлаган вакытта башка нәрсәләрдән, начар гамәлләрдән үзебезне тоткарларга да өйрәнәбез. Ул вакытта, хәзерге вакытта хәтта психологик специалистлар алар бит инде тәкъдим итәләр, үзеңне берәр нәрсәдән тоткарлау, нәрсә өчен дофамин дигән нәрсәдән, дофаминовый теге урысча әйткән вакытта дофаминовый голодание булдырыр өчен. Чөнки хәзерге вакытта, әгәр дә без кешеләргә карасак, алар эмоция артыннан гына баралар. Менә үзеңне тотар өчен, тоткарлар өчен һәм кеше булып калыр өчен, ничек иттереп Аллаһ Тәгалә сине кеше иттереп яралты икән, менә шул ук рәвештә кеше булып калыр өчен һәм дә бу дөньядан да иманлы кеше булып китәр өчен бу ураза бик уңай яктан кешегә тәэсир итә. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллаһ саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.